Бүтін дүния Татар конгрессы ұйышуға 30 ел. Татар халқы һәм дәүләт белән элемтәдә торган иҗтимагый оешманың максатлары үзгәрдеме? Бүген конгресс кемнәрне берләштерә? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Әле кич мөхтәрәм кунаклар, барыгызны да әлеге 30 еллык юбилей белән беренче рәттә тәбрикләргә рөхсәт итегез. Чынында бик күп эшләр башкарылды 30 ел дәвамында. Кагыйдәне инде барыгыз да белә. Әгәр дә алда яңгыраган фикер белән килешмисез икән, кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр һәм ак нейтралитет билгесе. Ремзи Салихович, менә 30 еллык тарихы бар дибез. Нинди максатларны күз алдында тотып оешкан иде ул һәм 30 ел эчендә әлеге максатлар үзгәрдеме? Татар конгрессының максаты шул татар халкын саклау, телне, мәдәниятне, тарихны аңлату яшьләргә. Шундый гади генә катлаулы максат булды инде ул. Мөгаен сорарлар хәзер, аңа кадәр булмадымы соң ул? 1992 елның 19 июне кадәр булмадымы? 20 елларда Татарстан төзелде, мәктәпләр төзелде, югары мәктәпләр төзелде. Татарстан булгач аның театрлары, нәшриятлары, әдәбияты гамәлгә куелды, кешеләрне өйрәтүләр булды. Әмма һәм 92 елда шушындый нужа килеп чыкты. Ни өчен? Чыннан да глобализация дигән әкәмәт бар. Бүтән дөньяда хәзер бер телдә зур халыкларның телендә сөйләшү галәмәте бар. Һәм гомумән шәһәргә күчү бар. Ул вакытта безнең халык авылда яшәгән бик иркенгә. Хәзер кеше бигрәк тә шәһәргә күчкәннән соң туган телен оныта. Бигрәк тә безнең татар халкы ул алдынгы халык эшчеләр арасына кирип китә, интеллигенция, техниклар янына кирип китә дә оныта. Ә бит әле безнең шушы 92 елга кадәр татар милләтенең оешмасы булган юк иде. Мөгаен әйтерләр, монда тыңлап торган безнең коллегалар, татар иҗтимагый үзәге булды, милли мәҗлес һәм башка оешмалар булды. Алар шушы 89 еллардан башлап оеша башладылар алар. Һәм алар чыннан да милләтне шулык максат куйганнар иде. Нигә бу татар конгрессы кирәк булды дип сорасагыз, җавап шул. Менә мондый аерым бер төркем интеллигенцияны гына түгел, аның эшчеләре дә булсын, эшкуарлары да булсын, министрлары да булсын, президентлары да булсын. Һәм син яшәгән дәүләтнең башлыклары, мәсәлән, Россия президенты, аның хөкүмәт башлыгы, аның парламенты, Россия законнары һәм Татарстан законнары, һәм татар яшәгән илләрнең законнарына буйсына торган яки исәпкә ала торган оешма бар идеме? Юк иде. Әгәр дә берәр канун бозылса, ул вакытта беләсезме нәрсә булган? Менә Гаяз Исхакый, Садри Максудилар, алар шәп егетләр булганнар, алар милләт башлыклары, ләкин аларның ярты гомере сөргендә төрмәдә үткән. Без төзергә тиеш идек бүтән халыкны 6, 7, 8, бәлки 10 миллион халыкны дәртләндереп, бер юлга күрсәтеп, бер-берсенә ярдәм итеп оештырырга кирәк иде. Андый оешма булмады. Һәм шундый оешма, Аллага шөкер, хасил булды 92 елда. Шунда ук әйтәм, ни өчен 92 елда дисәгез, шул елда кирәк булды безнең референдум үткәрергә, чөнки Мәскәү белән сөйләшкәндә Татарстан үзенең особый, бигрәк тә аермалык хәлен аңлатырга теләде инде. Чыннан да шулай. Татарстан ул Россиянең, татар халкы Россиянең икенче милләте сан буенча. Хәзердә шулай. Ремзи Салихович, бу урында туктадык әле бераз, тарих аңлашыла. Бик үзенчәлекле чор дип әйттегез. Шул совет чоры үзгәртеп куру, совет системасын сүтле чоры. Милли проблемалар өчендә бик хәл иткеч чор булган иде бу Камалез Нуров. Монда без милли мәгарифне алабыз, төбәкләрдәге милли мәгариф менә алар белән элемтәне көйләү өчен дә менә бу оешманың ул вакытта барлыкка килүе бик әһәмиятле роль уйнамадымы икән? Менә Ремзи әфәнде әйтте, театрлар алга китте, әдәбият, сәнгать 92 елларга дип. 90-нчы еллардан мин күзәтүне башлыйсым килә. Безнең дәүләт суверенитеты турындагы декларация кабул ителгән ел шулай бит. Әмма 90-92 елларга җәмәгать бик кирәкле халык мәнфәгатен яклый торган бик кирәкле әйбер ул милли мәгариф юк дәрәҗәсенә чыккан иде. Чөнки бөтен Казанга, миллионлы Казанга ана телендә укыта торган 2 мәктәп эшләп килде ул вакытта. Берсе менә телевидение белән рәттән генә урнашкан татар интернат мәктәбе, икенчесе 35-нче мәктәп иде, ялгышмасам, Мәҗит Гафури урамында. Менә шулай булгач, халык мәнфәгатен кайгырта торган иң югары ихтыяҗ канәгатьләндерелми иде. Бу елларда төшеп калган иде. Менә конгресс белән бергә параллель рәвештә татар мәктәпләре ачыла башлады.
90-шы елда 2 татар гимназиясы ашылып кетті. Суверенитет турындагы декларация кабул ителгән көннәрдә 30 августта кабул ителде. 1 сентябрьдә Казанда 1 һәм 2 татар гимназияләре эшли башлады. Һәм безнең милли зыялыларыбыз үзләренең балаларын укып яткан рус телле мәктәпләрдән алып, шушы 2 татар гимназиясенә җитәкләп килделәр. Ул күтәрелеш чоры булды, рухи күтәрелеш, милләтнең рухи күтәрелешен тәэмин итү, аның иң зур ихтияҗларын канәгатьләндерү өчен оешкан иде конгресс дип мин бәяләр идем бүгенге күзлектән. Һәм аның максатларына без әгәр дә күз салсак, шул ук менә хәзерге вакытта да аларның актуальлыгын югалтмау аңлашыла. Шул ук милли проблемалар, милли үзаң дибез, һәм монда бит алар бер-берсе белән үрелеп бара, шул ук милләт, дин мәсьәләләре дә. Ильяс хәзрәт, менә ул еллардагы шул ук менә дингә мөнәсәбәт дип әйтик, милли үзаңны формалаштыруга мөнәсәбәт һәм хәзерге мөнәсәбәтләр алар ничектер бер юнәлештә барамы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә мин өстәп әйтәсем килгән нәрсә, Ремзил әфәнде әйтүче, менә безнең инде әйтеп чыгыш ясаучылардан 90-нчы елларга хәтлек, бу татар милләт я булмаса шул ук дини мәсьәләләргә килгәндә, ул бер бушлыкта калган иде. Инде менә шул 90-нчы еллардан соң без барыбер яшьләр буларак ул чактайын хәрәкәттә, инде әйтеп киткәнче, анда азатлык оешмасы да, шул ук вакытта татар иҗтимагый үзәге дә алар башлап ниндидер хәвәскәри юнәлешне алып китә алсалар да, кызганычка каршы аларның гомерләре озакка бармады. Менә монда бөтен дөнья татар конгрессының оешуы, ул максат дәүләти яктан алынып. Ягъни монда акыл ияләре, шул ук галимнәр, шул ук дәүләт әһелләре, шул ук вакытта көчле шәхесләр белән бәйләп эшләп башлап китте. Инде шуны да әйтергә кирәк. Әлбәттә, конгрессның эшләп киткәндә 2 дистәгә ел, 2 дистә ел эшләгән дәвердә дингә аларның карашы икенче иде. Юк дисәм дә хата булмас. Безнең аралар ерак иде, бөтенләй. Инде менә дистә ел, ахыргы дистә елны айырып әйткәндә, конгрессның, ягъни менә бөтен дөнья татар конгрессының роле зур, ул бөтен Рәсәй татар дин әһелләрен берләштерүдә бик зур роль уйнады. Әле ул хакта айрым да әйтәсе килә. Без ул вакытларда бер-беребезне белми идек, бер-беребез белән аралашмый идек. Дини назаратлары үзләренә шушындый ук юнәлештә төрле якка тартылышканда да, аралар бузык иде. Аллаға шөкер, бүгінгі көндә менә бу бөтен дөнья татар конгрессының роле зур булды. Без берләшә алдык дини яктан. Һәм чит илдә булсынмы, башка төбәктә булсынмы, аралашып хезмәттәшлек итәбез. Монда роле зур дип әйтәсем килә. Һәм исемнәргә дә тукталыйк. Ремзил Сәлихович, кемнәр тора иде менә бу оештыру вакытында исемнәр буенча, кемнәр җитәкләде, кемнәр менә бу эшнең башлангычында тора? Менә Ильяс әфәнде дөрес әйтә ул. Татар конгрессы дин һәм милләт темасын күтәреп чыкты. 2006-2007 елларда ул Ринат Закиров җитәкче булып килгән вакытта мин Индус Таһировның урынбасары булып 10 ел эшләдем, беренче 10 еллыкта. Без беренче 10 елда Таһиров аның урынбасары Роза Тофитулова, Флюн Мусин дигән галим бар иде. Һәм мин шулай эш урынбасар без булдык, һәм бюро әгъзалары булды. Безнең конгрессның башкарма комитетына 4 министр, Фәннәр академиясе президенты кергән, ягъни иҗтимагый оешма, ләкин анда компетентлы кешеләр иде. Biz şuşa birinci 10 yılında şuşa uyuşmanın ustafını buldurdık. Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә uyuşmalar buldurdık. Onlarını öğrettik, onlarını tirkedik, һәм үзебездә tirkettik şuşa dünya kongresinde. Şundan da ул вакытта дингә кул барып җитмәгән иде. Икенче сезон Ринат Закирович диткәндә бик шәп итеп яшьләр белән һәм дин белән эшләү китте. Ләкин мин иң төп фикерне әле ассызыклап китәсем килә. Укытучылар бар. Менә Камира ханым гомер буе икенче гимназияны эшләгән. Ильяс хәзрәт муллалар бар. Артистлар, җырчылар бар. Аларга милләт бар инде, башкаларга, аларга милләтне беләләр. Менә телевидение журналистлары бар. Милли телевидение бар. Әле бу мондай ТНБ дигән телевидениедә юк иде. Ләкин татар халкы каясың ул? Татарстан диләр. Словарларда күрә идек без. Татарин дигән сүзенә язалар, жители Республики Татарстан дип әйтәләр. Ә бит Татарстанның 75% Россиядә, чит илләрдә яшиләр. Шул читтә йөргән татарлар ятим, ниндидер илсез. Менә без Татарстанда яшибез. Без правалар кашат итәбез. Безнең артистларыбыз, фәннәр академияларыбыз, газет журналларыбыз, нәшриятларыбыз бар. Аларның бер нәрсә дә юк, ләкин алар татарлар.
һәм дәреслекләрне кай вакытта Татарстан мәгариф министрлыгы аша ала иделәр. Менә шушы оешма бөтен дөнья татар конгрессы, бөтен дөнья ул татар милләтенең теле, әдәбияты, тарихы бар, аның географиясы бар. Агайны татар конгрессы ул татарның бөтен дөньяга чәчелгән булуы һәм бер җипкә тезелгән булуы һәм бер идеягә, бер хискә һәм бер теләк белән туплануы. Туплану кыен, әле монда мулла да бар, эшкуар да бар, художник да бар. Без һәм төрлечә сөйләшә. Кем Америкада яшәгән, кем Төркиядә яшәгән, кем Белоруссиядә яшәгән, җыелып урнашып кара. Менә шушы процесс башланган иде. Менә мин İstimak Özəginin qurultayına kilgən idik. Polşadan bir babay, bir ağız söz tatarça bilmey. Mustafa Şebanoviç, ul Müslüman. Onun көңелендә татарлык калган. Күзләрендә яшь килгән, шушы җыелышка килгән. Менә шушы процесс 92 елда килеп җитте татар конгрессына. Үзбәкстаннан министр Рим Гениатуллин килде ул вакытта министр, мелиорация министры иде. Инде затлы кешеләр килде. Башкортстаннан премьер-министр җитәкчелегендә Миргазянов җитәкчелегендә килгән иде. Һәм шушлар бергә утырып без уртага салып, ничек яшәтәбез татар? Минтимер Шәймиев үзенең докладында сөйләде. Безнең юлыбыз туры, ниятебез изге, безнең тарихыбыз аяныч шундый газаплы дип әйтте. Шушы әйберне бер нәрсәдән курыкмыйча кычкырып, мәйданда трансляция вакытында әйтеп эшкә киңгән шундый бу зур инкыйлаб булды, зур көрәш булды һәм шул вакыттан башланды. Татарстан артында бөтен татар дөньясы. Һәм татарлар төбәкләрдә Римзи Сагыҗик яши. Бу хакында белән рекламадан соң карарбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нокта тапшыруы бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 30 ел уңаеннан әлеге студия кунакларын җыйды һәм рекламага киткәнче безнең төбәкләрдәге инде төрле илләрдә яшәүче кунакларга да сүз бирмәдек. Эльмира ханым, менә татар конгрессының төп максаты аның Татарстан гына түгел, бигрәк тә менә чит илләр белән эшләү. Менә Ремзил абый шулай әйтеп китте, ул чит илдә яшәүче һәм чит төбәкләрдә яшәүче татарлар белән эшләү бик мөһим дип. Менә сез килешәсезме әлеге фикер белән? Киләшәм. Мин дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә конгресска. Менә без уже ничә 16 ел безнең оешма член Северного конгресса татар. Татарга кушылдык. И, конечно, совсем башкача булып калды. Нәрсәләр үзгәрде шул вакытта? Үзгәрде. Инде беренчедән, инде иң зур беренче ул, конечно, Сабантуй. Без Сабантуй үткәрәр идек үзебез. Инде хәзер ул фаркы шунда инде, как китайский бер нәрсә оригинал белән. Народ артистлары, халык артистларны җибәрәләр Татарстанда. Бер кеше түгел, 3-4 кеше, 4 артист килә. И безнең шундый ниебез күтәрелде. Вот татарлар хәзер, вот мин яшим Кыргызстанда, Көньягыда. Бигрәк тә без дәрәҗәбез күтәрелде шул Сабантуйдан соң. Безгә обязательно килә зам губернатора. Брада үзе губернатор да килә, мэр килә. Бары шу безнең местный ниләр киләләр. Җитәкчеләр киләләр. И барысы беләләр, вот татарлар Сабантуй, татарларның Сабантуйга барабыз дип. Безнең өч почмак буламы? Парамач буламы? Артистлар киләләрме? Бию татарча буламы? И нәрсәне әйтәсем килә, бездә инде яшьләр азрак китәләр, институт мәктәпне бетереп китәләр, күбрәк Россиягә, Татарстанга китәләр. Яшьләр татарча сөйләшәме? Яшьләр? Яшьләр мин шикелле аралаш сөйләшәләр, сөйләшәләр, юк сөйләшәләр. И нәрсә әйтәсем килә, без анда яшәп, кыргыз балаларны өйрәтәбез татар телгә. Бигрәк безнең җырлауларны җыраталар, җырлыйлар. Биюне рәхәтләнеп безнең рәхмәт конгресска җибәрде безгә бигрәк матур костюмнарны, яңа костюмнарны. Шул костюмнарны күреп, Абыстагы да башка нене иранабыз, бездә ниләр юк, укытучылар. Интернеттан балалар үзләре, кыргыз балалар безне костюмны киеп, биюне өйрәнәләр.
жырылдыйлар. Менә шундый эшләр күбрәк башкарылсын инде, чөнки менә сез әйттегез, шулай ук Сабан туй турында күпләр ничектер барыбер чит илләрдәге татарлар бары тик Сабан туй белән генә шикләнә һәм аннан башка ниндидер милли чаралар үткәрелми, шул ук ничектер татар телендә аралашу юк, бары тик менә Сабан туй үткәрәләр дә, шуның белән барысы да бетте дип кенә уйламасыннар иде. Менә шул хакта. Гөлфирә ханым, сездә ничек Коми Республикасында, шулай ук менә бу милли үзенчәлекләр, конгресс белән эшчәнлек ничек көйләнгән, проблемалар хәл ителәме? Безнең Коми Республикасында 10 меңнән артык татар халкы яши. Үзебезнең автономия, шәһәр автономиясына 30 ел булды быел январь аенда. 30 еллык бәйрәмебезне уздырдык. Әлбәттә, безнең инде воскресный школалар, факультатив дәресләр. Үзем мин 9 ел укыттым татар телен, 4 мәктәптә укыттылар. Но хәзерге вакытта инде әлбәттә укыткан укытучыларыбыз китеп бетте, күбесе. Күп татарларыбыз кайта Татарстан якларына, менә Казанга кайтучылар күп. Нәрсә әйтәсем килә? Әлбәттә, конгрессның эше бик зур. Аның бәясен әйтеп бетерлек кенә түгел. Нәрсәләр эшләнәме? Чит илләр, менә чит илләрдә, чит җирләрдә, чит регионнарда яшәгән бөтен татар халкын барлап, санлап, шул хәтле менә үзләренә җәлеп итеп, предпринимательләр, тарихчылар, галимнәр, шул укытучылар барсын да чакырып Татарстанга күрсәтеп, өйрәтеп, таныштырып җибәрәләр. Үзләре киләләр, үзләре өйрәтәләр. Шуңа күрә әйтәсем килә, элемтә бик зур. Төрле чит илләр белән, регионнар белән бик зур элемтәдә яши. Безнең конгресс әлбәттә бу эшләрне хөкүмәттән башка, дәүләттән поддержкасыннан башка эшләп булмас иде. Бөтен дөнья татар конгрессы гына башкара алмас иде. Җирле җитәкчелек булышамы шулай ук? Җирле җитәкчеләр белән без бик яхшы элемтәдә торабыз. Аллага шөкер, безнең эшләгәнне күрәләр, тырышабыз, эшлибез. Безнең 6 шәһәрдә шул милли мәдәни үзәкләр оешты. Шуңа күрә безнең инде менә шул бәйрәмнәребез, теге укытучылар, укыту дәресләре барысы дагы бюджет, шәһәр бюджетына керә. Бергә сөйләшеп эшлибез. Коми Республикасы, башкалар, глава республики комилар белән аралашабыз, аларның отчетный собраниеларына барабыз. Алар безнең бәйрәмнәргә киләләр. Зур теге түгәрәк өстәлләр оештырабыз. Аннан инде халык белән, шәһәр халкы белән эшлибез. Әлбәттә, безнең менә халкыбызның дәрәҗәсе күтәрелде соңгы вакытта. Ни өчен дигәндә инде моның әйтәсем килә, Татарстанның да өлеше зур. Күңелләрегез дә тулып китте ахры. Шуңа чыннан да, әгәр дә мондый хисләр уяна икән, димәк эшләр чыннан да башкарыла дигән сүз. Төркмәнстаннан безнең кунак бар, Рөстәм Камил Вәлиәхмәтов. Үзегезнең эшчәнлек турында беренчедән. Ялгышмасам, Рөстәм Миннеханов чакыру буенча сезнең әле Татарстанда күргәзмәдә булырга тиеш. Инде зур рәхмәт. Бу ел Bütün Dünya Kongress, Tatarların Kongressine 30 yıl юбилейі. Bu şahsi işlerim bilen kildim. Çağırdılar, zor rahmet. Ruslan Nurgaliyevich 19. yılda bulup ukazga kirişken. Bugün de nasip olsa Ağustos'un 3'lerine şahsi sergim açılıyor. Нәрсәләр анда, нәрсәләр тәкъдим итәсез, ниндирәк эшләр булачак? Мин табигать эшлим 40 еллап. Табигаттан говорим. Минем телем, значит, түркмен мәктәбендә укыган соң, яны әти теле мин 8 яшка сөйләшеп, шуннан соң, конечно, түркмен мәктәбендә укып, яны әти bizde Tatar mangı, әнем гармонда татарча йырлап. Bu hazır bu yıl 65 yaş bulsa da, bu yürekte Tatarның milli halk mangı sazları bik yakın, bik Tatar kanı. Bugünler Tatarның merkezi bolgan Tatar, bütün dünya Tatarların merkezi bolgan Kazan şehrinde bu юбилее, buluşum bik şat.
Димәк, Татарстан һәм Төркмәнстан арасында хәзер сәнгать һәм мәдәният ягыннан да элемтәләр көйләнәчәк. Үзе тудырган әсәрләрдә әзрәк татарлык калды микән анда? Татар канында татар булса ул кала 100%. Менә нәрсә әйтәсе килә, әлбәттә без монда проблемаларын да күтәрергә тиешбез инде. Мин инде үзем 90-нчы еллардан бирле шушы конгрессның эшчәнлеге белән кызыксыну гына түгел, анда аралашкычында инде менә әйтеп киттек, аның 200 ел инде дингән инде мөнәсәбәте булган. Хәзер конгрессның структурасы шуны хәле көчәйде. Анда бүтін яқтан, әйтик, мәсәлән, шул аксакаллар булсын, шурасы, аларның һәм аккалфаклар булсын, төрле төбәкләрне өйрәнү буенча оешмалар бик күп. Менә нәрсәдән әйтәсе килә, читтән килгән татар кардәшләребезгә, милләттәшләребезгә, безнең башка төбәкләрдә татарлар төзегән мәчетләр бик күп алар. Кызганычка каршы ахыргы вакытларда аннан безнең милләттәшләребез китеп бара, я булмаса, инде ул мәчетләр башка милләтләргә күчә бара. Без анага да каршы түгел. Ләкин дә безнең ата-бабаларыбыз аманат итеп, безнең балаларыбыз, оныкларыбыз шунда гыйбадәт кылсыннар өчен төзегән мәчетләрне кемнәр сакларга тиеш? Әлбәттә без сакларга тиеш. Менә без үзебезнең мәдрәсәбездә татар телендә укытабыз икән. Инде минем мөрәҗәгатем шул, кайсы гына төбәктән булмасын, аның ул татар телен беләме, белмиме, ул шарт түгел. Аның татар милләтеннән бар икән, ул килеп татар телен өйрәнергә һәм имамнарны хәзерләүдә без инде аны ачыктан-ачык әйтә алабыз. Шуның өчен башка төбәкләрдә безнең Рәсәй күләмендә алганда да ул Сибир якларында алса, кайда гына булмасын, татарлар төзегән мәчетләрдә бүгенге көндә татар телендә сөйләшүне ишетеп булмый торган вакытларыбыз килеп җитте. Һәм бик дөрес күтәрдегез әлеге проблеманы. Шуннан да, монда бит инде ничектер тел мәсьәләсе генә түгел, һәм оешмаларында монда тулы бер система һәм структура, монда бары тик чит илләр белән эшләү генә түгел. Менә калфак дип әйтәбез, менә әйтеп кенә, ләкин ул бит инде безнең бөтен дөнья татар конгрессының вәкилләре бар икән, алар бу өлкәдә битараф булмаска тиешләр. Менә шуны ассыз. Калфак буенча да без аерым тапшыру эшләгән идек. Менә ул да бит шул 90-нчы еллардан алып хатын-кыз проблемаларын хәл итүдә дә бик зур роль уйнаган. Менә ул һәрбер структураның дип әйтик аерым-аерым эшләве, ниндирәк мәсьәләләрне хәл итәргә ярдәм итте һәм бүген инде әгәр дә без әйләнеп карасак, ул проблема булып тоелмый да инде Хәмәрәзин. Калфак оешмасы турында сүз чыккач, әлбәттә аның ничек оешып китүе турында бик кызык булыр тамашачыга тыңлау ишетү. Ул Сөембикә журналының редакциясендә Роза ханым Туфитулова һәм аның хезмәткәрләре тарафыннан концепциялары төзелеп, аның төп максатлары куелып, шулай итеп конгресс белән бер елда ачылып китте ул оешма. Һәм бу оешма тирәсендә милләтнең зыялы ханымнары берләште. Шушы кимәлдәге профессионалларны җыеп, Роза ханым җитәкчелегендә хатын-кызлар оешмасы милләтнең төп проблемалары дип әйтим инде, шуларны күтәрде. Традициялар, йолаларны саклау һәм милли мәктәп проблемасында беренче булып Калфак күтәрде. Кызлар гимназиясе төзү турындагы концепцияны күтәреп чыгып, һәм 10 еллар узганнан соң барлыкка килде. Аның башлангычында шулай ук хатын-кызлар оешмасы торды. Бик күп кызыклы чаралар үткәрелде. Халыкның игътибарын җәлеп итә торган, проблемаларга игътибарын юнәлтә торган чаралар, форумнар, тамашалар, зур залларны алып, менә шушындый оешма булды. Менә милли мәгариф башланып китте дип әйтик, игътибар бирү 90 конгресс белән бергә. Конгрессның әлбәттә аның тәэсире, мәсәлән, татар гимназиясенә конгресска килгән делегацияләрне милли мәгарифне күрсәтергә дип теләктәшлек ярдәм кулы сузып, теләктәшлек белдереп, һаман алып килеп, бөтен төбәктән килгән кешеләргә тарату булды. Әмма нәрсә эшләнеп җитмәде соң. Менә бу елларда милли мәктәп мәсьәләсе ул шундый четерекле мәсьәлә. Мин бу 30 елда милли мәктәп проблемасы җиңеп чыгылды дип әйтә алмыйм һич кенә дә. Бүгенге көндә кем белән генә сөйләшмә, ул турыда әйтәләр. Әйтик, татар телендә фәннәрне укыту проблемасы хәл ителдеме?
Бүтін кеше юк дип җавап бирер. Әгәр урамга чыгып хәтта сорасаң да бу сорауга җавапны. Кызганычка каршы безнең буын хәл итәсе менә бу көнүзәк проблема безнең балаларыбызга, алмаз сезгә, оныкларыбызга калып килә. Әмма дә ләкин Конгресс бу проблеманы күтәрү мөмкинлеге тудырды. Менә барлык серләрне ачып бетермәс камераларның безнең беренче тапшыруның беренче өлешенең вакыты төгәлләнә. Нәкъ менә милли мәгарифтән икенче өлешендә башларбыз. Безнең белән калыгыз. Аерылмагыз. Шулай ук инде Конгрессның киләчәген күз алдында булачак. Аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы, бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 30 ел, дәүләт, халык, татар милләте белән эшләүче әлеге оешма турында инде тапшыруның беренче өлешендә фикер алышкан иде. Камер Әзинуров, сез башлаганыз менә милли мәгариф темасы. Һәм шунысы кызык, безнең тапшыруларда менә милли мәсьәләләргә нинди генә темага кунакларын җыйсак та, иртәме соңмы без барыбер шул ук милли мәгарифкә әйләнеп кайтабыз. Сез Казанда менә хәл шулай начар дип әйткән идегез. Ләкин Индус Ризакович Тагиров, Бөтен татар конгрессының иң беренче җитәкчесе, ул елларда Россия төбәкләрендә 200 меңнән артык укучысы булган, 1638 татар мәктәбе эшләп килгән дигән. Һәм без күреп торабыз, соңгы елларда бигрәк тә авыр төбәкләрдә инде бу федераль системалар, стандартлар белән гомумән монда хәл ителәсе һәм шулай ук инде читтәге мәсьәләләр дип әйтик инде, тыштан кергән мәсьәләләр безнең республикаларында гына түгел, федераль дәрәҗәдә күтәрелгән мәсьәләләр дә шактый күп һәм авыр мәсьәләләр. Ничек хәл итәргә була Камер Әзинуров? Менә 90-нчы елга Казанда 2 мәктәп татар телендә укыта иде. Әмма 95-нче елга җиткәндә Казанда 40 татар мәктәбе регистрация узды. Бүгенге көндә шушы 40 татар мәктәбе арасында ничәсе фәннәрне ана телендә укыта. Менә шушы цифры бик аяныч. Менә бу 2007 елларда, 2008 елларда БДИ бердәм дәүләт имтиханнары дигән әйбер керде. Һәм аны рус телендә генә бирергә мөмкин дигән карарлар чыгарылды бит инде безнең Мәскәү тарафыннан. Менә шушы карарларны аңлату безнең халыкның милли үзаңы көчле дәрәҗәгә җитмәгән иде. Бу карарларның асылын аңлату җитмәде. Әйтик, шушы карарлар тәэсирендә безнең хәтта татар авылларында да егыны русча бирәсе бит дип күрше мәктәпкә, күрше авыл мәктәбенә русча укырга йөртә башлады ата-аналар. Бу хәзер дә шулай. Әмма татар телендә эшләп килә торган татар мәктәпләре барбер ана телендә алган белемнең кимчелекле түгел, киресенчә өстенлекле икәнен исбатлап килә. Менә карагыз, 2019 ел Бахавиев Рамил. Шул икенче гимназия бетергән укучы. Ел ана телендә физика, математика, информатиканы укып, шул вакытта рус теле, математика, физика, информатикадан 399 балл җыйды. Рекордлы күрсәткеч бүгенге көнгә хәтле Рәмилнең рекордын уза алган кеше юк. Монда бер генә кеше мисалында гына түгел, гомумән менә без укыган чорда да бит. Менә әгәр дә шул ук татар телендә укыган, шул ук физика, биология фәннәрен татар телендә укып, олимпиадаларда курку бар иде әтиәниләрдә. Татар телендә укып сез олимпиадада югары урын алырсызмы, юкмы дип борчылдылар. Ләкин безнекеләр бара иде һәм шул ук инде рус теле балалардан югарырак бал. Бу системалы, бу бер генә мисал дип аңламасыннар тамашачылар. Әмма шушы елларда менә шушы 2008-дән менә бу елларга чаклы эшләп килү дәврендә бер генә татар мәктәбен тәмамлаган, татарча укып тәмамлаган бала да аттестат алмыш калмады. Бер кеше дә юк андый. Менә без күзәтеп барабыз бит масса күләм мәгълүмат чараларында. Үзе теләгән вузларга кирип укымыйча калмадылар. Бу милли мәгарифнең көчле мәгариф турында булуы турында сөйли. Әмма безнең халык моны ничектер йөрәге белән аңлап бетерми бүгенгесе көндә. Колагы белән ишетә уланы, әмма ул мәгълүмат китә, ул һаман үзенекен. Глобализация бит. Рәхим итегез, глобализация кая китте? Инглиз телен белергә кирәк, әмма ана телен нигезендә белергә кирәк. Егыны рус телендә генә бирәләр бит. Гафу итегез, егы бетү алдында тора. Без бер буын телсез
Телсез буын инде кабул иттек. 15 ел içinde безнең ничәмә меңләгән балаларыбыз телсез калдылар. Егыны русча бирәбез бит, нишләп без татарча укытыйк ди. Ничек хәл итәргә, Римзил абый? Менә дөрестән дә проблема сездә шул глобализация турында әйтә башлаган идегез. Хәл итү мәсьәләләре бармы? Төбәкләрдә куркыныч бар. Төбәкләрдән бигрәк үзебездә куркыныч бар икән. Әлбәттә, Мәскәүнең дә теге телне өйрәнүне шик кую галәмәтләре булды. Ләкин бит Мәскәү темады бит. Хәзер бит моны теге полилингваль мәктәпләрдә бик теләгән директорлар, теләгән педколлективлар, теләгән ата-аналар үзләренең мәктәпләрен ачтылар, укыталар һәм укыйлар. Минем соравым риторик шулай ук булыр инде кызганычка каршы. Менә сез әйткәнчә, хәзер шушы мәктәпләрне, сыйныфларны ачсак, кем каршы чыгачак? Татар ата-аналары каршы чыгачак. Аларның үзләренә татар конгрессы аерым кирәк. Һәм әле аның кайбер вакытта әйтәләр, укытучыларга да нидер мәшәкать була дип, кайбер директорлар да аңа каршы. Ягъни татарлар үзләре каршы чыгалар, һәм татарлар үзләре кайбер вакытта татарча белгән татарлар үзләре балалары каршында урысча гына сөйләшәләр. Менә моны ничек үзгәртергә? Римзил әфәнде, менә татар ата-аналары каршы чыгалар дибез. Кем ул татар ата-аналары? Ул татар милләте. Ул татар халкы, безнең кавым. Безгә даими рәвештә халкыбыз әйе, аның шарлау өстендә шул ук мәктәп, конгресс, бөтенебез булар. Димәк, аның милли оешмалары да шуша утырып җыелып чыгышып, дәвам иттергән әле шушыңа. Шушы халыкка барып җитәр өчен әлбәттә мәгълүмат мөхите кирәк. Газет, журнал, телевидение, радио. Менә мин сорарга телим әле сезләрдән. Төбәкләрдән ничегрәк икән? Сез карыйсыз микән ул яңа гасыр телевидениесын, татар интернетен, алдырасыз микән татарча журналны, газетны? Мин ансын әйтермен. Ләкин иң мөһиме, шушы татар конгрессы оешканнан соң бит карагыз, шушы 90-нчы елларда Россия төбәкләрендә 30лап газет ачылды. Матбугат системасы шәбәйде, мәгълүмат әле интернет кичәйде. Туган тел дигән Уфада телевидение каналларда бар. Ягъни мәгълүмат мөмкинлекләре нык артты. Сүз бирегә Лемир ханым, менә хәл ничегрәк һәм шул артты. Ни өчен ул тәэсир итми? Ни өчен ул барып җитми һәм милли мәгарифтә татарча укыту бармы бүген? Карагыз, бәлки сез аны карамыйсыз, укымыйсыздыр. Бәлки тыңламыйсызdır сез аны. Бик зур рәхмәт конгресска. Ике атнада бер җибәрәләр безгә газет, журнал җибәрәләр. Үзебезнең яшәгән татарлар сезнең телевидение татарский бездә инде ул платный акчага. Шуны барыбер нитеп карыйлар, күрәләр. Шушы тапшырма карыймы сезнең күршеләр? Карыйлар да барысы инде күрә. Милли мәгариф мәсьәләсенә татар телендә гомумән менә укыту сездә генә булмасын, ул башка татарлар белән дә аралашасыздыр. Чит илләрдә, чит төбәкләрдә ничек бара менә бу эш? Эшчәнлек шикелләнә. Ну, әйбәт бара, вот мин как раз шул турысыдан әйттем. Бирәм укыту әйтәбез әйбәт дип. Еш кына шамалы бара. Менә чынлыкта әйе, хәлләр. Файда ничек бара бит? Вот без анда яшибез, бездә инде безнең күбрәк кыргызлар белән үзбәкләр, аларда үзләренең абыстай юк иде. И кайда нинди чакырырга кирәк, именно безнең татар әбиләрне чакыралар иде. Аннан соң Мавлуд айын без беренче башладык. Мавлуд дисәк, аңламыйлар нәрсә ул. Инде хәзер барысы беләләр. Без Мавлуд һәр елы Мавлуд айында Мавлудны укытабыз. Менә Курбан хәйттә сарыкны суябыз. Кунакка да чакырабыз и шул сарыкның итен бирәбез. Әбиләр, абыстай бер нидә дә юк иде. Үзбәкләрдә дә юк иде, кыргызларда да юк иде. Бары татарлар. Йот әйтәмче, татарларны чакырып, алар иретеп бар иде реклама вакытында нәрсә сорарга теләдегез сез аннан? Да, юк, мин как раз сорау түгел, а вот шуны әйтәм дип әйттем дә инде. Вот әйтәсез же, бездә бик көчле, бик көчле. Димәк, әле төбәкләрдә дин дигән нәрсә бездә көчле. Димәк, төбәкләрдә чит илләрдә дә менә дин һәм милләт арасындагы менә бу мөнәсәбәт шулай әле элеккеге традицияләрне саклап килә дигән сүзме? Әллә ялгышабыз? Шуны саклап килә, без тем более же без Бишкектә яшәмибез, без Көньягыда яшибез. Барып җитәме ул моны сезнең нигә үз Кыргызстанга һәм сезнең Төркмәнстанга
Менә ул нәрсәне әйтәсез. Менә без инде Аллаһның рәхмәте белән 2000 еллар, 2001-2003 Казакъстанда, Кыргызстанда, буларга насыйп булды Үзбекстанда. Анда милли хәрәкәт белән бәйле, ягъни шушы бөтен дөнья татар конгрессларының вәкилләре белән очрашканда, алар үзләре татар телен укытуны үзләрендә оештырырга тырышалар. Инде менә шуннан чыгып әйтәсе килә, Рәсәйнең башка төбәкләрен алганда да мәчетләр каршында оештыралар татар телен. Бу милли мәгарифкә ниндидер бер этәргеч булсын дигән. Аны муллаларның да өлеше бар, дин әһелләренең дә өлеше бар дигәндәй. Хәзер Татарстанда Татарстан диния назаратына аерым рәхмәт әйтергә кирәк. Йөзләгән мәчеттә менә шул татар теле курсларын оештыралар. Бу бит инде ничек булса да бер саламга ябышыйк, сакланыйк әле, тутып калыйк әле дигән. Инде менә киңәйтергә, үстерергә кирәк. Һәрберебез үзебездән тора. Безне беркем тыймый. Менә миңа бер кайчанда кемдер килеп әйткәне юк, ник син татар телендә генә сөйлисең диде. Телемнән дә тотканнары юк. Шуның өчен һәрберебез үзебездән каяндыр читтән эзләргә түгел, дәүләттән дә эзләргә түгел, башка җирдән дә инде безнең күмәк булуыбыз кирәк. Бердәм булуыбыз. Барыбер шул Татарстан ярдәме кирәк дип әйттеләр. Әлбәттә. Шәкертләрне ни өчен татарча укытасың дип тә бәйләнгән кеше юк. Шулай бит, Ильяс әфәнде. Әле киресенчә, мәдрәсәдә шәкертләрне без анда булдык күптән түгел генә. Рәхәтләнеп татар телендә укытып ята. Без тапшырык саларында да әлеге мәсьәләне күтәргән иде. Кайберәүләр инде хәзер башка милләт вәкилләре дә аңламый ул татар телен дип әйтүчеләр дә, тәнкыйтьләүчеләр дә булды, ләкин ахыр чиктә барыбер нәкъ менә шул берләштереп киресенчә безнең телне үстерүгә бер этәргеч бирә ул дини яктан да әле. Алмаз, чыгу юлы нидә дигән сорау куелды, әмма тулысы белән без җавап бирә алмадык. Әлбәттә, халкыбыз белән безгә эшләргә кирәк. Халык белән эшләү ул бер кайчанда тукталып тормый торган, аның милли үзаңын формалаштыру бер кайчанда тукталып торырга тиеш түгел. Шул ук мәктәп, кешенең гаиләнең баласы мәктәпкә килгән икән. Ул мәктәпнең җитәкчелеге баланы кабул итеп алган икән 1 сентябрьдән. Син инде ул гаиләнең милли үзаңы өстендә дә эшлисең. Бергә барасың. Бала, ата-ана, укытучы, алар бер организмга әйләнергә тиешләр. Карагыз әле, әгәр дә бүген татар мәктәбе дип ишегенә язып иленгән мәктәпнең җитәкчесе ана телендәге дәреслекләр кирәк миңа дип заявка бирә икән, бу инде бер адым, татарча укытырга бер адым. Кая китте безнең 95 елдагы 40 татар мәктәбенең, татарча укыта торган мәктәпләрнең күпчелеге кая китте? Алар менә әлеге дә баягы шушы БДИ русча дип күчеп беттеләр рус телендә укытуга. Кайберәүләре татарча укыткач ата-ана баласын бирми бит диделәр. Русча укытуга күчкәнгә барып, аларга бала җыелмады. Хикмәт анда түгел. Укытуның сыйфатында ата-ана ничек укытуга карап бирә, нинди телдә укытуга карап түгел. Яхшы укытырга кирәк, әлбәттә. Әти-әни баласын яхшы укыткан җиргә бирергә теләр. Һәм бөтен җаваплылыкны бу очракта әти-әниләр җилкәсенә әйләндереп калдырдылар инде. Әлбәттә, бүген шушы трибунадан татар мәктәбе дип аталган мәктәпләрнең җитәкчеләренә мөрәҗәгать итәсем килә. 2 дәрес татар теле укыту ул милли мәгариф түгел, җәмәгать. Ул физика, математика, биология, тарихны татарча укыту. Күчә башларга кирәк. Бер предметны, бер фәнне, 2 фәнне укытуга. Һәм шушы дәреслекләргә заявка бирә башларга кирәк. Һәм бунда хәлитләсе мәсьәләләр күп чыннан да. Менә Татарстан белән төбәкләр арасында ничегрәк көйләнгән мөнәсәбәтләр һәм киләчәктә нәрсәләр булачак бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы, инде мәгариф темасын турында фикерләр алыштык. Шуннан да, Ифрагым, сезгә сорау бирәсе килә. Менә шуннан да, әгәр дә без әйтәбез икән, сез менә шул ук җитәкчеләрдә түгел, халык үзе башларга тиеш, менә җирле урыннарда активистлар кешеләр булырга тиеш дип, сез менә бу фикер белән килешәсезме? Әллә шуннан да инде төрле төбәкләр һәр кайсының үзенең өстенә ничектер аударырга кирәкмәлеге җаваплылыкны. Без монда хәзер милли мәсьәләләрне саклап калу турында сөйләшәбез, телне һәм гомумән киләчәген күз алу турында. Ничек уйлыйсыз? Килешәм, ни өчен дигәндә, һәрбер эш ул кешенең үзеннән тора. Менә милли мәдәни автономия төзелгән икән, анда әлбәттә үзләренең кулларына алып балаларны укыту турында мәсьәләләрне хәл итәргә тиешләр.
Без шулай итеп эшләдек. Менә шушы елга текле дип әйтәм инде. Үзебезнең милли мәдәни үзәге каршында башта мәктәпләрдә укыту булса, хәзер инде милли мәдәни үзебезнең менә шул бүлмәләребездә китапларыбыз күп. Татарстан, бөтен дөнья татар конгрессы, мәгариф министрлыкларыннан бик күп китаплар килә, тәкъдимнәр килә, шундый китаплар алыгыз дип. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, бөтен нәрсә кешенең үзеннән тора. Именно менә автономия җитәкчеләре нинди карашта, ничек эшлиләр, алардан бик каты зависит. Дин мәсьәләсендә әйтәсем килә, менә кушылып, дин мәсьәләсендә тоже бөтен регионнарда мин килешеп бетмим, бөтен регионнарда бик яхшы барадыр дип уйламыйм. Ул эшләрне менә безнең үзебезнең Коми Республикасында дин мәсьәләсе бик каты слабый бара. Ничектер менә ни показу нәрсә хисабына аны яхшы торга була. Эшләү юк, халык белән эшләү юк, именно татар халкы белән эшләү юк. Менә сезнең әйтеп узганыгыз инде, таҗик, үзбәк, алар булай да дингә бик каты бирелгән халыклар, алар һәр намазында киләләр, укыйлар, бәйрәмнәрендә киләләр. Безнең мәчетләрдә менә татар теле укыту дигән нәрсә дә юк, гарәпчә укыту дигән нәрсә дә юк. Просто менә мөфтият бар, мин бар, менә үзен-үзе күрсәтеп, шулай эш бармый дип әйтәсем килә. Дин, 20% может бардыр инде, 20%. Ничек уйлыйсыз, хәзрәт? Менә төбәкләрдә бу бит инде бер генә төбәкнең хәлитләсе мәсьәләсе түгелдер. Күп кенә төбәкләрдә мондый проблема бардыр. Менә монда нәрсә эшләргә кирәк? Әлбәттә, менә һәрбер шушы имамнар форумында безнең секциялар эшли. Андагы төбәкләрдәге булган проблемалар күтәрелә. Кызганычка каршы ул теге без бер регионга гына бәйләнеп калырга тырышмыйбыз, мөмкин кадәр бөтен регион катнаша. Чөнки анда лидерлар, ягъни муфтилар үзләре катнаша икән, алар үзләрендәге мәсьәләне ачыктан-ачык күтәрергә хаклары бар. Инде менә әлегенә әйтеп киткән, ишетелгән мәсьәлә, анда татар муфтияте эшләгәнендә без беләбез, имамнар татар икәнендә беләбез. Кызганычка каршы монда Конгресс вәкилләре белән дин әһелләренең менә ике якта булулары бик зур хата. Аларның әгәр дә бердән булмасалар, кушылып эшләмәсәләр, без бер кайчан да алга бара алмыйбыз. Безнең һәр вакытта башка милләт бу мәсьәләдә файдаланып калачак. Шуның өчен бөтен сәбәп үзебездән эзләргә һәм берләшергә кирәк. Төбәкләрдә дә. Инде менә 14-15 елда, хәтта 10 ел элек инде Millet hem din işlerini alıp barı boyunca konsepsiya raslandı İslam Üniversitesi'nde. Anda Rafiq Muhammed'in yetekçiligindeki koordinasyon şura var. Indi hazır, indi Kamil Hazretinin Tatar şahına vaaz bildirge degen her vakit işitip tarafız, şanabız indi biz bana. Yani barı bizde gene var. Tatar Kongresi hem müftiyet birgeleşip din hem milletini birge alıp barı turunda konsepsiyası var. Şunu utisine kaldı. Төбәкләргә ничек җиткерергә моны? Төбәкләр турында сүз бар. Әлбәттә, совет бар икән, ул чыгып, аларны карарга да тиеш, алар белән танышырга да тиеш, анда булган эшчәнлекне дә күзәтеп. Тиешле без кемгә әйтәбез ул? Менә безнең татар үзе бар. Менә әле Камера ханымны мин тыңладым. Кеше бит ата-ана ваз кичә теленнән, баласы белән татарча сөйләшми, аны бирми. Ул бер теле белеп кара. Бу факт бар. Hakikaat var. Никадәр генә бер-беребезне мактасак та, милли үзәгенең сүнә барган галәмәте, ата-аналарның, кешеләрнең битарафлыгы һәм безнең менә шушы телевидение мин сорадым бит сезнең Төркмәнстанда карыйсызмы дип. Журнал газетаны укыйсызмы дип сорадым. Шуннан соң шул килгән артистларның татарча сүзләрен аңлыйсызмы дип сорадым. Яшьләр бармы? Интернетта мин күрәсем килә яшьләрне сайрап торганын. Кыргызча чыксын башта. Кирәк булса урысча да җавап бирәбез. Ләкин ул мин татар дип әйтсен. Кешеләр бар бит, бөтен дөньяда. Менә Камил әфәндегә дә сүз кирәк. Сезгә мәгълүмат барып җитәме шулай ук? Менә татар телендә мөхит үзегездә булдыру эшчәнлеге ничек алып барыла? Менә шул җырлардан тыш инде үзегезнең гаиләдәге. Әгәр дә шушысы нормаль булса, бу конгрессны үткәреп торырга да кирәк булмас иде. Кирәк туры килә. Менә 8-нче тапкыр җыелабыз. Бер үк сүз сөйлибез. Майдан, телевидение, җырлар. Ну, безнең йортымыз так особенный какой-то. Туркменистан япык. Интернет аша мәсәлән шул ук. Инде башка менә шушы очрашулар ярдәмендә, конгресс җыелышлары ярдәмендә менә шушы ук милли мөхитне булдырырга мөмкинме гомумән сездә? Һәм кем шөгыльләнергә тиеш моның өстенә? Бу әти-әнидән килә. Если әти-әни баланы теле белән, моңы белән үстереп
Это любовь может родить у ребенка. Шунысы булмагач, аның милли тәрбиясе ләкми. Милли тәрбиясе булмагачтан ана теге Галавиев кебек хәлләр килеп чыга. Мин күрәм, татар кешеләре, татар егетләре, татар кызлары я истереп машина кеше таптаткан. Шундый нигә кергән? Минем хәнҗәр татарның, мөселманның андый хәле булмаска тиеш иде. Ягъни телдән башлана, ул телен өйрәтмәгән баласына, телен өйрәтсә формаль өйрәткәндә аның милли тарихын аңлатмаган, идеаль яхшы татар кешесенең образын тудырмаганда, һәм үзе күрә аның баласы уже җинаятчы булып киткән, яки бетараф булып киткән, һәм ул әлбәттә үзенең балаларын юнап тәрбиялый алмый. Шуңа күрә менә бу җыелабыз біз. Милли үзаңны біз үзебез бик таләпчән. Бу җинаятчылык белән милләтнең татар конгрессы гына хәл итәме? Һәр җирдә оешма бар, һәр җирдә микрорайон бар, авыл бар. Сез шунда үзегез конгресс бит инде, сезнең авылыгызда, сезнең микрорайоныгызда, сезнең оешмагыз бар бит. Җыеласыз да 30 кеше хәл итәсез бит. Аралашалармы гомумән татар телендә? Күпме татар яши конгрессның булганын? Татарлар күпесе китте инде. Күпме татарлар бар? Аралашалармы? Без дигә чәйчәбез. Телне саклау төбәкләрдә бара торган юл белән Татарстанда бара торган юл һәм телне саклауның бурычлары бер төрле түгел. Татарстанда әдәби телне саклау урыны җир шарындагы бердән-бер урын ул Татарстан. Әдәби телне, Тукай телен, Әмирханнарны укый торган кеше үстерү, ул әлбәттә Комида, Төркмәнстанда барып бетә алмый. Анда кухня телен әтияни. Әтияни сөйләшми бит бала белән дибез. Менә Татарстан. Бала татар мәктәбенә барып, рус телендә укып кайта икән. Әйдәгез күз алдына китерик. Менә бала арып талып кайтып кирде өенә. Хәзер ашап эчә дә ул утыра дәрес әзерләргә. Дәрес әзерләү нинди телдә бара? Рус телендә. Чөнки иртәгә аңардан укытучы дәресне нинди телдә сораячак? Рус телендә сораячак. Әтисе урысча каршыла. Здравствуй, сынок. Чөнки ул белә татарча. Ләкин аңа урысча дәшә ул. Әтияне исәнме балам, ни хәлең бар дип кенеп, менә безнең шушы 3-4 сүзгә кайтып калды татар теле хәзер. Хәлләрең ничек? Исәнме балам? Әтияне артыгын татарча сөйләшеп китә алмый, баласы хәзер дәрес әзерләргә утыра. Сумкасыннан ул чыгара русча дәреслек. Язган ул дәфтәренә русча дәреслек. Әтиянисе әйтик аңлатып җибәрергә дип утыра икән, ул русча. Бу Камарезны балалар бакчасыннан ук башланадыр инде бүген. Балалар бакчасыннан ук русча теләләр. Шулай итеп, Римзил әфәнде, сезнең сүзегезне белән Дагестан алайтмый бит. Сезнең сүзегезне дәвам итеп, минем әйтәсем килә. Гаилә өстенә калдыру телне өйрәнүне бу безнең 30 ел буена дәвам итә торган хатабыз. Чишим белән Дагестан куллану. Телне мөхит кенә өйрәтә. Мин үзем укытучы. Атанадан бәйле ни кайсы яктан? Әти-әни баласы укырга кергәндә татар мәктәбен сайлап, татар мәктәбенә баласын илтеп бирсә, менә ул үзенең бурычын үти. Татар телендә укытуны таләп итсә мәктәп җитәкчелегеннән, менә әти-әни үзенең бурычын үти. Монда хәл ителәсе мәсьәләләр күп, шунда безнең тапшыру ахырына якынлаша, сезгә дә сүзне бирербез. Менә нәрсә әйтергә телисез? Мин вот кушылмыйм. Кушылмыйм. Сезгә басасыз, кызыл тимәгә тапшыру ахырында гына менә каршы килә башладыгыз. Кызыл да? Сез үзегезгә кушылмыйм. Бездә иң активны ул безнең оешма. Вот бездә Көньягыда, Җалабатта иң активны безнең Идел дигән оешмабыз. И без күп нидә, һәр мероприятияны үткәрәбез. И киләләр урысларда, бездә бер укытучы бар, урыс, зур шунда бер бала, килеп, Эльмира Валиевна, кая минем татар костюмым? Шуны киеп, рәхәтләнеп, өйрәтегез, бер нәрсә, турыма әйтәм, юк, мындаймы дип, рәхәтләнеп, безнең әйтәм же, иң активны безнең шул оешма, и бары анда яшәгән, инде бары түгел, күп яшәгән милләтләр киләләр безгә, шундай разные мероприятия без үткәрәбез. Димәк, кешеләрнең үзләреннән дә тора монда булып чыга. Үзләре. Без тапшыруда бүген күтәргән проблемалар чыннан да бар. 30 еллык эшчәнлеккә без инде әлбәттә бу вакыт аралыгында гына нәтиҗәләр ясый алмыйбыз. Алга таба менә бүгенге мәсьәләләрне тыңлап, Ремзил абый, киләчәккә максатлар билгеләүдә, һәм менә бу 30 еллык эшчәнлекнең киләчәк максатларын билгеләүдә нәрсә тәэминатасы булып тора икән? Иң беренче башта мин әйтәм, мин монда үзем конгресс ветераны буларак әйттем. Безнең конгрессның җитәкчеләре Васил
Шайхразиев, Данис Шакиров кебек егетләр бу көннәрдә кайнашып шушы конгрессны үткәрергә йөриләр. Аларның каршында 1000 кеше. Ләкин менә шушы мәсьәләләр һәрвакыт яңгырап кала. Бу проблемаларны яшерергә кирәкми. Беренчедән, икенчедән конгресс яки Татарстан бар дип ниндидер патша, ниндидер каһарман коткара дип кирәкми. Без үзебезнең авылларда, шәһәрләрдә, мәктәпләрдә үзебезнең тәрбиялибез, үзебез кулланабыз, үзебез. Конгресс ул татар оешмаларының берлеге, бөтен халык ара берлеге. Шул берлек булмаса безгә начаррак булыр. Бары тик шул гына. Шуңа күрә таяну нуктасы, минемчә, һәр татар кешесенең үзенең иманы, үзенең милләтенә ябышып ятуы һәм үзенең балаларын үзеннән дә яхшырак итеп тәрбияләүе. Шушы милли тәрбия бирмәгәндә ул бәхетсезлек көтә, ул бәла-каза көтә һәм милләтнең генә фаҗигасы түгел, һәр кешенең фаҗигасы булачак. Һәм дәүләткә дә бу файдалы түгел. Дәүләт бездә барыбер ни булса да тыймый барыбер, теләгән кеше булдыра. Шуңа күрә минемчә мин уйлыйм безнең конгрессның карарларда шулай итәчәк инде ул барыбер шулай булыр. Башкача Былтыр съезд булды Координационных советов Москвада. И только вот безнең килде Васил Габдулгаязович, Даниш Шакиров и Ленара. И только вот безнең татарларны, бары җирдән килгән татарларны 2 көн кунак иттеләр. Башка 1 милләте шуны нитми. Барысы әйттеләр. Вот мин Кыргызстаннан килдем. Вот сез татарларны инде, вот сез барысына шундый. Сезнең әйе мисалыгызда сачагына камера. Конгресс чыннан да актив эшли. Алдагы елларга конгрессның менә шушы проблемаларны шишүдә таяну нуктасы булырлык эш дип, бурыч дип мин саныйм. Татар милләтенең үзлексез милли мәгариф системасын булдыру. Татар балалар бакчасы, фәннәр ана телендә укытыла торган мәктәп яки гимназия һәм милли университет. Телебезне фәнгә, билимгә алып керү. Шул вакытта безнең халык җиңелмәс һәм мәңгелек булачак. Дөрестән дә шулай, татар халкының язмышы һәм киләчәге әлбәттә һәр кайсыбызның үзебездән дә тора. Милләтебез киләчәктә дә үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.